Кешке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич. Хәзер булачак темалар турында. Отырга түбәргә дөрес юнәлдерергә. Искә төшерәбез, өйрәнәбез дә инде. Татарстанда өлешчә мобилизациягә эләккән егетләрне ничек һәм нәрсәгә өйрәтәләр? Хәрби полигоннан Рания Абдрахманова. 18 яшькә кадәрге балалар мәктәпләрдә бушлай тукланачак, җәмәгать транспортында бушлай йөри. Һәм балалар бакчаларында да түләү алынмый. В эти дни обошли практически, как я уже сказал, все семьи, их более 800, собрали первый средств информации, с которым мы начали уже работать. Бүген Казан мэриясендә өлешчә мобилизациягә эләккән гражданнарның гаиләләренә ярдәм чаралары турында игълан иттеләр. Бу хакта Фәйрүзә Мәҗитова. Алар 20-нче тапкыр Россия чемпионы булды. Җыелдык, характерны күрсәттек и алтын медальләрне алдык, Аллага шөкер. Ширәмдәге хоккей буенча Динамо Акбарс командасын чираттагы җиңү белән президент Рөстәм Миңнеханов та котлады. Бу хакта тулырак Рүзәл Шарипов. Бүген Мәскәү өлкәсендә илнең авыл хуҗалыгы тармагындагы иң зур чараларның берсе Алтын көз күргәзмәсе ачылды. Ул быел 24-нче тапкыр уза. Анда Россиянең иң алдынгы җитештерүчеләре шул исәптән Татарстаннан 12 зур предприятиедә үз продукциясын тәкъдим итә. Шулай ук монда заманча техника, җиһазлар, фәнни эшләмәләр күрсәтелгән иң яхшы тукымлы терлекне дә күрергә мөмкин. Күргәзмәне бүген Россия хөкүмәте җитәкчесе Михаил Мишустин килеп күрде. Ул Татарстан җитештерүчеләренең товарлары белән таныша. Республикада авыл хуҗалыгы тармагының үсеше турында аңа президент Рөстәм Миңнеханов үзе сөйли. Алтын көз күргәзмәсеннән безнең репортаж. Иң сыйфатлысы һәм тәмлесе илнең иң зур көзге ярминкәсендә төбәкләр үз продукциясын тәкъдим итә. Яшелчә һәм җиләк-җимеш, ит һәм балык, сөт ризыклары, кондитер эшләмәләре, түр башында әлбәттә икмәк. Хезмәт алдыңларына бүген айрым хөрмәт. Татарстан җир сөрү буенча 10-нчы Россия чемпионатын үткәрү хокукына ия булды. Аның символик билгесе Суканы бүген Рөстәм Миңнехановка Росагролизинг җитәкчесе Павел Косов тапшыра. Есть еще оригинал. Уважаемый Рустам Маргариевич, у нас сегодня большой праздник, потому что для нас честь передать право проведения 10-го открытого чемпионата по пахоте Татарстану. Россия төбәкләрендә нинди авыл хуҗалыгы казанышлары бар? Алардан нәрсәгә өйрәнеп була? Рөстәм Миңнеханов башкаларның тәҗрибәсе белән дә таныша. Алтын көз күргәзмәсендә Татарстаннан 12 җитештерүче үз продукциясын алып килгән. Алардан авыз итеп карарга теләүчеләр шактый. Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин да Татарстан стенды янында тукталды. Рөстәм Миңнеханов аны республиканың бу тармактагы күрсәткечләре белән таныштыра. Быел Татарстанда 5 миллион тонна ашлык, 800 мең тонна бәрәңге, 260 мең тонна яшелчә җыеп алынган. Все логистические сейчас пути дают совершенно уникальные возможности. Хорошо, что мы стали на них смотреть, не пользуясь традиционными логистическими связями, и будем дальше работать. Ташламалы кредит бирүне арттыргач, урып җыюны һәм чәчү эшләрен тиз арада башкара алдык, ди президент. Шулай ук ашламаларга субсидия бирүдә булышлык иткән. Михаил Мишустин төбәкләрнең бу ярдәмнән актив файдалануын ассызыклады. Федераль ярдәм чаралары терлекчелек тармагына да уңай йогынты ясаган. Быел субсидиялардан файдаланып, 16 мең баш терлек өчен 14 ферма төзиләр. В этом году будет около 2 миллионов тонн молока. Мы самые в России. У нас 928 тысяч поголовья крупного скота, 540 тысяч тонн мяса будет. Ашламалар җитештерү мәсьәләсен аерым карадылар. Аларның Россиядә җитештерелгәннәре экологик яктан чиста. Шуңа бу товарга дөньяда ихтыяҗ зур. Открываются новые базы. Бездә яңа үзәкләр, базалар ачыла. Татарстан бу эштә үзеннән зур өлеш кертә. Гектарына 74 килограмм ашлама бирүче төбәкләрнең берсе. Авыл хуҗалыгы тармагының мөһим мәсьәләләре турында түгәрәк өстәлләрдә, очрашуларда сөйләшәләр. Алтын көз күргәзмәсе 8 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Радик Гыймаев, Дина Газалиева, Дмитрий Шилов, Александр Ярошов, Яңа гасыр каналы, Мәскәү. Без исә дәвам итәбез. Казанның танк училищесы полигонында өлешчә мобилизация буенча җыелган иратлар өчен күнекмәләр бара. Территорияның бер өлешендә граната атучылар шөгыльләнә, икенчесендә зенит техникасыннан аталар, сулда инженер һәм медицина әзерлеге бара. Бер үк вакытта йөзләгән чакырылучы армия сафларында өйрәнгән күнекмәләрне искә төшерә, яңаларына да өйрәнә. Полигоннан Рания Абдрахманова. Телепшән инструктор белән берлектә мобилизацияләнгән егетләр ату күнекмәләрен искә төшерә. Бу полигонда 1 минутка йөзләгән ядрә тавышы яңгырый. Кайсы автоматныкы, кайсы пулеметныкы. Менә бу җирдә басып атырга, бу җирдә ятып атырга өйрәтәләр. Армия
Да, в основном теге строй бергә булу шул моментлар теге нинәс әле уже тәнәрискә төшерә дим бергә плечадан плечага тору шундый моментлары нинәс әле бүтән нәрдә дә күренеп тора ул теге армиядә эш ялыйда өйрәнгәнне монда эш көндә уже искә төшеп баса бөтен кешеләр. Полигонда шөгыльләнүчеләр арасында Татарстан егетләре генә түгел, күрше төбәкләрдән дә бар. Башкортстан егетләре шушында ук яши. Алардан аерым бер рота төзелгән. Булары хәрби полиция хезмәткәрләре. Без монда икенче көн нәмә учебкага йөрибез, шул өйрәнәбез инде. Буганда менә. Шул атырга, хәзер мен атырга йөрибез. Нәрсәдән отасыз? Автоматтан. Егетләргә күнекмәләрне ачык һавада гына түгел, ябык мөхиттә дә уздыралар. Мисал өчен, менә бу окопта берничә мишень урнаштырылган һәм аларга эләгү өчен инструктор һәр егеткә ату өчен уңайлы урын сайларга һәм коралны дөрес итеп юнәлдерергә өйрәтә. Подготовка началась с 3 числа. 3 октябрьдә әзерләнә башладык. Бу территориядә 6 уку урыны оештырылган. Аларның барысында да корал бар. Шәһәр içендә траншеяда эшләү, бинаны саклау, хәрби медицина әзерлеге, инженер әзерлеге. Шулай ук атмыйча гына башкарыла торган күнегүләр дә бар. Левый зарядить. Егетләрне махсус хәрби операциядә катнашкан инструкторлар өйрәтә. Полигонның бу өлешендә зенитчылар шөгыльләнә. Монда команданы тоерга кирәк. Төгәллек мөһим. Мен Дальний Востокта шушындай, мондай юк түгел, икенче төрләргә бирдә, тоже зенитныйда служить икән. Ни искә төшерәбез, өйрәнәбез дә инде. Өйрәтәләр командирлар. Әйбәт тәртип. Егетләрне сакланырга да өйрәтәләр. Аларга Татарстанның гамәли ату федерациясе белгечләре ярдәм итә. В данный момент отрабатываем оборонную технику. Монда оборона техникасын өйрәнәбез. Атучылар коралны атуга әзерләргә, душман кискен һөҗүм иткән очракта һөҗүмнән сакланыр урын табарга һәм шуннан душманга ут ачарга өйрәнергә тиешләр. Мондый хәл хәтта КППда басып торганда да килеп чыгарга мөмкин. Тәҗрибәле хәрбиләрнең сүзенә караганда, егетләрнең нинди рух белән шөгыльләнүе дә мөһим. Укулар октябрь ахырына кадәр дәвам итәчәк. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Казанда өлешчә мобилизациягә эләккән кешеләрнең балалары мәктәп ашханәләрендә бушлай тукланачак, җәмәгать транспортында йөрү, театр, музейларга да бушлай керү мөмкин булачак. Балалар бакчасына йөргән өчен дә түләргә кирәк түгел. Бүген башкала мэриясендә әтиләре, уллары, абый-энеләре өлешчә мобилизация буенча чакырылган гаиләләргә ярдәм чаралары турында сөйләделәр. Все семьи на сегодняшний день взяты на контроль. Өлешчә мобилизация кагылган гаиләләргә ярдәм штабының беренче утырышы бу. Илсур Метшин башкаладан 800 кешенең мобилизацияләнүен әйтә. Әтиләре киткәч, гаиләне кайгырту безнең өстәли шәһәр башлыгы. Һәммәсен йөреп чыгу бурычы куелган. Сораштыру нәтиҗәсендә иң беренче чиратта балаларга ярдәм кирәклеге ачыклана. Исполком берет на себя обеспечение нескольких мер поддержки. Казан башкарма комитеты балалы гаиләләргә ярдәм итүне үз өстенә ала. Әтиләре мобилизацияләнгән балалар 10 октябрьдән уку елы ахырына кадәр мәктәптә бушлай тукланачак. Көненә 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин ителәләр. Шулай ук әтиләре өлешчә мобилизациягә эләккән балалар 10 октябрьдән башлап җәмәгать транспортында бушлай йөриячәк. Муниципаль бассейн, тренажер заллары, җиңел атлетика манежында шөгыльләнү өчен дә түлисе булмый. Республиканың һәм башкала музей театрларына, цирк, зоопаркка керүдә бушлай булачак. Моның өчен махсус документ бирәчәкләр. Әйе, махсус документ булачак кулларында. Biz менә ул документны хәзер уйлыйбыз, ничегрәк эшләргә, ничегрәк тапшырырга дип. Инде мәктәпләрдә менә бу өстәмә бушлау ашату заявлениелар буенча каралачак. 1 ноябрьдән мобилизацияләнгән ир-атларның балалары бакчага бушлай йөри башлый. Моның өчен алдан гариза язарга кирәк. Бу ярдәм чаралары халыкның мөрәҗәгатен исәпкә алып әзерләнгән. Бу атна башыннан Казанда ышаныч телефоны эшли башлады. Өлешчә мобилизациягә эләгүчеләрнең гаилә әгъзалары психологларга мөрәҗәгать итә ала. 3 көн эчендә 100гә якын кеше шалтыраткан. Ышаныч үзәкләренә шәхсән барып та белгечләр белән сөйләшергә була. Адреслары һәм телефон номеры экранда. Телефонларга шалтыратуны үтенәбез, әгәр дә инде ниндидер проблемаларны хәл итәргә кирәк икән. Инде кайберләре белән элемтәгә кереп, мәсәлән, бер кызга операция кирәк иде, инде кичә тикшерттек, инде операция кирәкми, күзләренә булып чыкты, һәм тагын берничә сорауларны, шундый авыр сорауларны да хәл итә башладык. Гаиләләргә ярдәм итү өчен шәһәрдә махсус фонд оештырылачак. Анда тупланган акчаны ярдәм күрсәтү өчен тотачаклар. Бүген штабның беренче утырышы иде. Анда өлешчә мобилизациягә эләккән гражданнарның гаиләләрендә тәрбияләнүче 18 яшькә кадәрге балаларга ярдәм чаралары турында игълан иттеләр. Бу соңгысы булмас диләр Казан мэриясендә. Киләчәктә студентлар һәм өлкән яшьтәгеләр өчен дә ярдәм булыр дип ышандыралар. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін хөкімет йортында Татарстаннан келесі 3 жылға бюджет проекты һәм социаль-иктисади үсеш форызлары бойынша кеңешме узды. Онда видеоэлемтә аша барлык район вәкилләре дә катнаша. Бюджет проектын әзерләгәндә кирим һәм чыгымнарга йогынты ясый торган барлык сәбәпләр дә өйрәнелгән. Финанс министры Ради Гайзатуллин казнаны тулыландыру катлаулы булачак диде. Федераль кануннардагы үзгәрешләр республика бюджетының киремен киметә, чыгым өлешенең артуына китерә. Әйтик, файдалы казылмалар чыгарган өчен түләнә торган салымга ташламаларны бетерәләр. Төбәкләрнең алкоголь акцизлары буенча булган югалтулар өчен дә компенсация бетерелә. 2023 елга тулайым бюджетның кирем өлеше 394 миллиард сум, чыгымнар 421 миллиард сумны исәпләнә. Кытлык исә 27 миллиард сум тирәсе. Казнадагы финансларның 80% беренче социаль мөһим чыгымнарны каплауга тотылачак. Бу атнада төп финанс документны Дәүләт Советында, парламент тыңлауларында һәм комитет утырышларында карый башлыйлар. Татарстан Республикасы Президенты тарафынан куелган республика бюджетына инвестициялар җәлеп итү бурычы үтәү өчен киремнәр буенча бюджет проектында гамәлдәге салым ташламалары һәм аларның кайберләренең планлаштырылган чорга озлайтылу исәпкә алынды. Татарларда шундый хәл, у татар есть такая поговорка: юрганына карап аяк сузасы. Год следующий нетрадиционный. Это будет очень серьезным экзаменом на прочность нашей экономики, в том числе бюджета. Нам, дай Бог, еще выдержит вот те задачи, которые поставлены и в части развития экономики, в части расходной части обязательств бюджета. И придется потрудиться. Социаль, мәдәният, иҗтимагый инфраструктура объектларында башланган төзелеш һәм капиталь ремонт программалары дәвам итәчәк. Бүгенге шартларда бизнес өчен ярдәм чараларына игътибар кимеми, киләсе елга ташламалы микрозаймнар, кредитларның процент ставкасын субсидияләү, грантлар, сәнәгать мәйданнарында инфраструктура булдыру, электр энергиясенә киткән чыгымнарның бір өлешен субсидияләп булачак. Бүген бөтен дөньяда укытучылар көне, әлеге бәйрәмне 100дән артык дәүләттә билгеләп үтәләр. Безнең илдә 1994 елдан бирле. Татарстанда бүген 77 мең укытучы котлаулар кабул итә. Алар мәктәп, күлият һәм югары уку йортларында хезмәт куя. Республиканың мәгариф өлкәсендә 150 меңнән артык кеше эшли. Һөнәри бәйрәм белән укытучыларны Рөстәм Миннеханов та котлады. Ул үзенең Telegram каналында ролик урнаштырган. Президент билгеләп үткәнчә, мөгаллимлек иң хөрмәтле һәм абруйлы һөнәрләрнең берсе. Мөгаллимнәрне бүген дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та котлады. Ул Казандагы Адымнар күп телдә белем бирү комплексына килде. Бу белем бирү йортларын булдыруны башлап йөрүче Минтимер Шәймиев бүген мөгаллимнәр алдында тагын да зуррак бурычлар тора ди. Дәүләт киңәшчесенең теләкләре, укытучыларның бәйрәм кәефе турында киләсе материалда. 6-нчы класста? 6 классы? Адымнарга атлап керүгә Минтимер Шәймиевне балалар калмап ала. Ул аларның ничәнче сыйныфта нинди билгеләргә уку белән кызыксына. Якты, матур мәктәптә балаларга белем алу өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Актлар залына үтәләр. Монда бүген мәктәптәге барлык мөгаллимнәр хөрмәтенә концерт. Әлеге мәктәпләрнең идея авторы да, ачылышын башлап йөрүче дә Минтимер Шәймиев үзе. Хәзер республикада шундый 6 белем йорты эшли. Адымнар ясалды, алда югары үрләр көтә ди дәүләт киңәшчесе. Кадерен белеп, укырга, укытырга кирәк, белем бирергә кирәк. Чөнки шунсыз киләчәктә уңышка ирешеп булмый. Бу адымнар дип атауның аның мәгънәсе бик зур. Монда туктап торып булмый. Алга таба адым ясарга кирәк. Әле ул адымнар булырга тиеш. Шанып пысарга. Монда минем җитәм мин баскычта. Вакытында бәлкем алданырақ та. Минтимер Шәймиев беренче укытучысы Хәдичә апаны да искә алды. Гомумән барлык укытучыларга да тирән ихтирамын җиткерде. Матур иттереп эшләргә язсын. Безнең рухыбызны, балаларны укытып, кеше итеп безнең якташлар сөйләшәләр инде. Кеше итәргә тырышырга кирәк дип уйлыйм. Хыял иде бер. Хыял иде. Казандагы Адымнарда 3000ннән артык бала укый, аларга 200гә якын мөгаллим белем бирә. Хәзер укытучылар алдында таләпләр көннән-көн артып тора. Ул Адымнар мәктәбе һәм башка мәктәпне алырга алып әйтсәк тә, без балаларга шул менә инглиз телләрен өйрәтү методикалары буенча битебезнең сәлам эшләп киләем, сәлам сайтын эшкәрттеләр. Ул безгә бик зур ярдәмлек булып тора. Без шуларга нигезләнеп алып барабыз үзебезнең дәресләрне. Укытучының аның йөрәгендә, иманында, акылында һәр вакыт салынган. Яшьләргә киләчәк буыныбызга белем бирү, тәрбия бирү, булар һич шиксез укытучының һәр вакытта җанында, калбендә.
сменада көтәбез без, 2 сменада эшләйбез. Görәбез, иртәдән кичкә хәле шушы мәктәптәбез. Соңгы 9 елда Казандагына да балалар саны 53% арта, укытучылар саны нибары 6%-ка. Мәктәпләрдә эшләү җиңел түгел хәзерге вакытта. Элек тә җиңел булмагандыр ул. Җиңел булмады инде ул. Хәзер тагын да катлаулырак, чөнки таләпләр арта, әтиәниләрнең таләпләре бик зур, балалар башка төрле, интернет заманы, глобальләштерү заманы. Укытучылар җитмәү проблемасы бар, әмма ләкин аны зур проблема итеп, дәресләр укытылмый дип әйтеп булмый. Укытучыларга каралган гомуми нагрузка дип әйтим инде, сәгать санын арттыру хисабына без аны хәл итәбез. Шуңа күрә бер теләк, яшьләрнең безгә килүен, аларның төпләнеп калуын, укытуын. Гөлназ Сайфетдинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Динамо Ак Барса командасын Россия чемпионы булулары белән котлады. Быел алар мондый дәрәҗәле исемгә 20-нче тапкыр ирешә. Татарстанның чирәмдәге хоккей осталары Россия кубогында һәм илнең суперкубогы ярышларында ил чемпионатында җиңү яулады. Бу команданың бердәмлеге һәм югары осталык нәтиҗәсе дип белдерде президент. Зур җиңүләрнең уенчыларга ничек бирелгәне хакында Рүзәл Шарипов. Этот успех стал для команды юбилейным 20-м и рекордным в истории российского спорта. Аплодисменты, Асхат Ахмед. 20-нче тапкыр Россия чемпионы булдылар һәм аларны 20-нче тапкыр Кремльдә котлыйлар. Тәбрикләү сүзләрен Рөстәм Миннеханов җиткерә. Динамо Ак Барсаның уңышлары республикада чирәмдәге хоккей спортын үстерүгә һәм яшь буынны тәрбияләүгә зур йогынты ясый ди ул. Хәзерге вакытта Татарстанның Олимпия резервы мәктәбендә 882 бала шөгыльләнә. Динамо уенчыларының да күбесе күнекмәләрен шушы уку йортында ныгыткан. Командный дух, высочайшее мастерство, стремление добиться максимального результата принесли вам очередную победу. Также наша команда впервые в истории отечественного хоккея на траве оформила золотой требл, завоевав в текущем году титулы обладателей Кубка России, Суперкубка России и чемпионов страны. Это огромный успех для всего татарстанского, но и российского спорта. Россия чемпионатында Динамо Ак Барс Азов шәһәреннән Тана командасын 5-1 исәбе белән җиңә. Капкачы Марат Гафаров өчен бу инде 18-нче алтын медаль. Һәр уен алдагысыннан күпкә авыррак була, ләкин без сынатмаска тырышабыз ди ул. 20-нче алтын медальләр бик авыр, бик читен бирелде безгә бу елда. Без беренче орта сезоннан 9 очкога артта идек. Но җыелдык, характерны күрсәттек и алтын медальләрне алдык, Аллага шөкер. Для нас сезон выдался очень непростым. Безнең өчен бу сезон бик катлаулы булды, ләкин үз көчебезне туплый алдык һәм соңгы турда 3 очкога өстен чыгып җиңүгә ирештек. Моннан тыш Динамо спортчылары бөтен Россия спартакиадасында җиңү яулый, ә команданың 10 уенчысы Россия җыелмасы составында да чыгыш ясый. Халыкара милләтләр кубогын яулауда зур өлеш кертәләр. Бу югары дәрәҗәдәге уңышлар бөтен коллективның, спортчыларның да, җитәкчелекнең дә зур тырышлыгы дип ассызыклады Рөстәм Миннеханов. Аерым рәхмәтен ул Динамо спорт җәмгыяте рәисе Әзгат Сафаровка җиткерде. Һәм команданың барлык вәкилләренә дәүләт бүләкләре, рәхмәт хатлары һәм акчалата сертификат тапшырды. Без логики патриота. Ярышларга әзерләнгәндә миңгел ватанпәрвәрлек хисе белән сугарылам. Илебезнең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге хакында фикерләмичә, 20 ел буе алдыңлар сафында тора алмас идек. Спортчылар исә Рөстәм Миннехановка кәшәкә бүләк итте. Президент ул әле миңа кирәк булачак ди. Динамо Ак Барс командасы Казан спорт клублары арасында 20-нче тапкыр ил чемпионы исеменә лаек булган бердән-бер коллектив. Аның уенчылары алда тагын да зуррак җиңүләр буласына ышана. Рүзәл Шарипов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Юлламаларга кытлык булуга карамастан, нигә Казан читендәге лагерлар буш тора? Соңгы 3 елда Татарстанда 3 миллиард 600 миллион сумга 26 лагер төзекләндерелгән. Әмма яшь спортчыларның ял итү үзәкләрендә кеше юк. Бу хәлнең сәбәпләре турында бүген Реальное время яза.
Татарстанда 2-нче халыкара төзелеш чемпионаты башланды. Дәрәҗәле чара Казан Экспода үтә. Анда 27 илдән һәм Россиянең 48 төбәгеннән 1000-гә якын катнашучы осталыкларын күрсәтә. Ачылыш тантанасында Рөстәм Миннеханов белән Россиянең төзелеш министры Ирек Фәйзуллин катнашты. Президент чемпионатның төзелеш тармагы өчен бик мөһим чара булуын билгеләп үтте. Аның приз фонды 44 миллион сумнан артык. Катнашучылар нинди төрләрдә осталыкларын күрсәтә соң, җиңүчеләр ничек билгеләнәчәк? Ачылыш тантанасыннан Илдар Сафиуллин. Төзүчеләр ярышының ачылыш тантанасында үзенчәлекле күз ачып йомганчы заманча технологияләрдә Пути для развития и Этот чемпионат позволит вам проявить себя, показать себя. Каждый из вас это вот бриллиант, человек, который очень востребован на любом предприятии. Иметь вот такие навыки, способности, это значит иметь хорошие перспективы в будущем. Строители сегодня выполняют огромный объем задач, и особенно в условиях санкционных строительство приобретает новое значение. Это загрузка наших промышленных предприятий, рабочие места, новые рабочие места. Мы сегодня увидели... Халыкара чемпионат 2-нче тапкыр үтә. Былтыр катнашучылар Сочиның Сириус паркына җыелган иде. Быел инде катнашучылар менә шушы Казан Экспога килде. Әлеге әлемнәрдән күренгән чамында 20-гә якын илдән вәкилләр килгән. 6 государственных программ. Отрабатываем по Большому Зеленодольску, где планируемый объем жилья у нас составит 5,6 миллионов квадратных метров. Мында качество ахары бар күпчелек, потому что скорость, то безгә вакыт берилгән, без шул вакытка ул цешырга тиеш инде. И скорость такое юк димәсем инде. Менә 6 метр кабель бөтенесе, и без шул машу кабельләрне тоташтырабыз. Ничә 3-4 муфта куярга кирәк безгә. 16 сәгать бөтен эшкә бирелә. Чемпионатлар алар безгә мөмкинлек бирә. Балаларга, студентларга күрсәтергә нинди кызык, нинди матур эшләр киләчәктә булачак. Нинди өлкәләрдә алар уңышлы эшләргә мөмкинлекләре бар. Монда 20-дән артык ил һәм Россиянең Новые номинации, мы тоже без понятия, что будет, как будет и что к чему готовиться. Пытались, в общем, но как будет, посмотрим. Соревнуемся в номинации управления проектом. В прошлом году заняли 2-е место, в этом году настрой победить. 8 октябрь көнне ярышка йомгак ясалачак. Җиңүчеләр белемне арттыру программасы һәм ил буйлап сәяхәт итү өчен юлламаларга ия була. Чемпионатның приз фонды 44 миллион сум. Монда көй сынашулардан тыш тәҗрибә уртаклашу, фикер алышу һәм партнерлар белән хезмәттәшлек итү өчен килешүләр дә имзаланырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Шулай ук Рөстәм Миннеханов үзенең телеграм-каналында Рамзан Кадыровны туган көне белән котлады. Бүген Чечен Республикасы башлыгына 46 яшь тулган. Президент тәбрикнамәсендәге теләкләрен Кадыровның туган телендә язган. Чечня белән ара якыная, хәзер анда 3 сәгать эчендә барып җитеп булачак. Казаннан Грозныйга яңа рейс ачылды. Самолет атнага 2 тапкыр сишәмбе һәм шимбә очачак. Җәйгә таба рейслар саны артырга да мөмкин дип планлаштыралар, чөнки бу юнәлешкә ихтияҗ зур. Беренче рейсларга билетлар сатылып беткән диярлек. Димәк, Казан-Грозный Казан рейсы 2 республика арасындагы туристлар агымын да арттырачак. Яңа һава юлының тантаналы ачылышыннан Рүзәл Шәрипов. Бу Грозный шәһәреннән Казанга килеп җиткән беренче самолет Башкала аэропортында ана авиация өлкәсенең барлык гадәтләренә туры китереп, су капкасы аша уздырып каршы алалар. Рейс озын гомерле булсын өчен шулай эшлиләр. Әлеге рейсны Nordwind компаниясе башкара. Boeing самолеты 180 кеше сыйдырышлы. Ул бүген 80%ка тулы иде. Аэропортта беренче пассажирларны чәк-чәк белән каршы алалар. Килүчеләр арасында Грозныйда яшәүче Агдан Хачмурзаев та бар. Хәзер ул бездән Санкт-Петербургка юл тота. Анда Казан аша барып җитү күпкә җиңелрәк ди ул.
Бик жылы коршалдылар, оптырап та киттем. Беренче рейс икән. Хәзер менә Казанны айрым да килеп күрәсе була инде. Амилия Тихонова Чабаксардан, хәзер Грозныйда укый. Элек өенә кайтыр өчен башта Мәскәүгә, аннары Казанга очырга туры килгән. Хәзер Грознойдан туры Казанга төшә. Думаю, что буду чаще летать. Хәзер өйгә ешрак кайтырмын дип уйлыйм, чөнки бу рейс минем өчен бик уңайлы. Грозный-Казан арасы самолетта 3 сәгать. Әлегә очышлар атнага 2 тапкыр сишәмбе һәм шимбә башкарылачак. Шушы көннәрдә Казаннан Грозныйга да очып булам. Мондый 2 яклы рейслар моңарчы да булган, ләкин алар 50 кешелек кечкенә самолетта ясалган. Зур очкычларның маршрутка куелуы ике республика арасындагы туристлык агымын арттырыр дип ышаналар. Мы уверены, что количество жителей, побывавших здесь, в Татарстане, будет расти. Чечнядан Казанга килүчеләр саны көннән-көн артыр дип ышанабыз. Бу рейс белән Татарстанлылар да Грозныйга бара ала бит. Аларның Чечняның тауларын, матур табигатен күрә алулары бик сөендерә. Частота полетов показывает. Әлеге очышлар атнага 2 тапкыр башкарыла. Бу юнәлештә билетларны бик тиз сатып алалар. Алдагы көннәрдә дә шулай дәвам итсә, җәйгә таба тагын бер рейс ачарга җыенабыз. Ноябрьдә Казаннан Тегеранга да яңа рейслар ачыла. Ә киләсе җәйдә Башкала аэропортыннан Россиянең тагын 9 шәһәренә барып җитеп булачак. Рүзәл Шарипов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Язучылар берлеге тарафыннан игълан ителгән әдәби конкурска гаризалар кабул итә башладылар. Әсәрләр татар телендә булырга тиеш. Яшь чикләве юк, авторларның профессиональ язучы булуы да мәҗбүри түгел. Конкурс Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үткәрелә. Быел җиңүчеләрне 10 номинация буенча сайлап алачаклар. Роман, повесть, хикәяләр, поэма яки шигырьләр, балалар һәм үсмерләр әдәбияты, скетчлар. Әдәби тәнкыйть дип аталган яңа номинациядә булдырылган, җиңүчеләргә бүләк фонды 4 миллион сумга якын. Эшләрне киләсе елның 1 сентябренә, романнарны 1 декабрьгә кадәр Казан утлары журналы редакциясендә кабул итәләр. Төп критерийләрнең берсе безнең халыкның милли аңын үстерү, милли аңын уяту. Бу безнекендә бик тә актуаль. Узган ел әдәби конкурста 1500 кеше катнашкан, аларның 40 повесте, 15 романы һәм 80 хикәясе Казан утлары, Ялкын, Сабантуй, Салават күпре журналларында басылып чыга. Җиңүчеләрнең романнары русчага тәрҗемә ителә, киләчәктә бу әсәрләрне төрек һәм казак телләрендә дә бастырырга телиләр. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Алдагы минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә, баулы, азнакайда яңгырлы, температура төшәчәк уртача 10 градус. Төньяк көнчыгыш түбән Кама, Яршалы, Алабугада алмашынучан булытлы һава, явым төшем көтелә 11 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида шулай ук булытлы, уртача 11 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан булытлы һава, урыны белән яңгыр 11 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгырлы 11 градус. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук булытлы, урыны белән яңгыр булырга мөмкин 11 градуска кадәр. Җомга һава торышында үзгәрешләр көтелми дип фаразлана. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Аверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачырга халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юане, Казахстан теңгелары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Только в Мазалтов Мэн скидка на костюм 30%, рубашка в подарок и подшив по фигуре совершенно бесплатно. Ждем вас в магазине на Сибгата Хакима 41. Мазалтов Мэнда классик ирләр киеме һәм аксессуарларның зур сайлау мөмкинлеге. Хәзерге биттә беренче костюмга 30% һәм икенче костюмга 50% ташлама каралган. Күлмәк бүләккә. Гәүдәгезгә туры китереп түгү бушлай. Килегез һәм үзегезне куандырыгыз.
Башкалабыз Казанда болытлы һава, урыны белән яңгыр көтелә, уртача 12 градус. Җилкен яктан. Атмосфера басымы төрекемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.